Бисмиллах. Әгъузу биллахи минәш шайтанир раҗим. Бисмиллахир рахманир рахим. Вассалату вассаламу аля расулиллахи ва аля сахабиһи әҗмәин. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Уразаның кабул булу билгеләре дигән. Кешеләрнең күбесе Рамазан җиткәч ураза тота, Коръән укый, тоже бик яхшы инде. Гыйбадәт кыла дигән. Ләкин бу ай беткәннән соң яңадан элекке гөнаһлы тормышына әйләнеп кайта. Кайбер кешеләр диелгән инде. Бу ураза аркылы Аллаһ Тәгалә теләгән максатка ирешмәвене һәм аннан файда алмавын күрсәтә дигән. Ягъни кеше Рамазан айда ураза тотып та, әгәр дә аның холкы үзгәрми икән, нәрсә дигән сүз? Значит, ул аннан файда алмады дигән сүз инде. Аллаһ Тәгалә фарыз кылган һәр гыйбадәт билгеле бер максатка ия. Ягъни һәр гыйбадәтнең аның үзенең максаты бар дигән цель. Ислам диндә адәм балаларына бер әмер дә һәм бер тыю да максатсыз һәм хикмәтсез билгеләнмәде дигән. Ягъни ислам динендә һәрбер нәрсә үзенең максаты бар дип әйтелә инде, үзенең инде хикмәте бар. Шуннан чыгып, ураза тотуның да билгеләре бер максат, максаты бар. Ул тәкъвалык сыйфатына ирешү. Менә ураза тотуның максаты нәрсәдә? Тәкъвалык сыйфатына ирешү. Тәкъвалыкны аңлатырмын, монда дальше килә, нәрсә ул тәкъвалык. Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә: "Әгъузу биллахи минәш шайтанир раҗим. Бисмиллахир рахманир рахим. Я әйюхәлләзина аману, кутиба алейкумус сиям, кама кутиба аля ләзина мин кабликум ләгалләкум таттакун." Аллаһ Тәгалә әйтә: Әй иман китергән бәндәләр, менә Аллаһ Тәгалә мөрәҗәгать итә иманлы кешеләргә. Монда әй кешеләр дә дип әйтмә, әй кәферләр дә дип әйтмә, әй иман китергән бәндәләр ди. Сезгә хәтле булганнарга ураза тоту фарыз булган кебек, сезгә дә ураза тоту фарыз булды ди. Бәлки сез таква булырсыз дип килә ахырда Бакара сүрәсе 183 аятта. Менә шушы аятның ахырында Аллаһ Тәгалә әйтә, бәлки сез таква булырсыз ди. Бәлки дип әйтә даже. Аллаһ Тәгалә әйтми 100% булыр дип, ә бәлки дип әйтә, таква булырсыз ди. Чөнки кешенең үзенә кайта икән бу. Кеше үзен, үзенең өстендә эшлиме, үзенең характерын үзгәртү буенча инде. Аллаһ Тәгаләдән курку хисе моның барлыкка киләме? Иманда аңлатма бирелгән. Тәкъвалык ул Аллаһның газабы белән үзеңнең араңа саклаучы бер киртә куюны аңлата. Ягъни Аллаһ тәкъвалык дигән сүз Аллаһтан курку дигән сүз инде. Но тулы мәгънә моны тәкъвалык ул Аллаһның газабы белән үзеңнең араңа саклаучы бер киртә куюны аңлата дигән. Моңа иң беренче чиратта фарыз гамәлләрне үтәү дип килә. Фарыз гамәлләр үтәү иң беренче намаз инде, биш вакыт. Хам гөнаһлардан тыелу керә. Менә бу тәкъвалык дип атала. Аллаһтан курку. Ягъни тәкъвалык Аллаһтан курку нәрсә дигән сүз? Иң беренче чиратта фарыз гамәлләрне үтәү дигән сүз. Хам гөнаһлардан тыелу дигән сүз. Әгәр дә кеше Рамазаннан йөрәген һәм агзаларын тутыруча тәкъвалык белән чыкмаса, бу аның тоткан уразасыннан файда алмавын күрсәтә. Менә әгәр дә кеше Рамазаннан йөрәген һәм агзаларын тутыручы тәкъвалык белән чыкмаса, ягъни Аллаһ Тәгаләнең курку хисе белән чыкмаса, уразадан, Рамазаннан инде. Бу аның тоткан уразасыннан файда алмавын күрсәтә. Элеккеге мөселманнар Аллаһка Рамазан аен ирештерүне сорап 6 ай буе дога кылалар иде. Әгәр дә Рамазан ае узса, алар тоткан уразаны кабул итүне сорап, шулай ук 6 ай буе дога кыла торган булыр, булдылар дип. Элеккеге мусульманнар, менә Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху вакытында яшәгән сахаблар. 6 6 ай буе Аллаһтан дога сораганнар Рамазанга ирештерергә, ирештерсен ди Аллаһ Тәгалә. Потому что кем дә Рамазанга ирешми, үлеп китә. 6 ай буе Аллаһтан дога сораганнар, чтоб Аллаһ Тәгалә аларны Рамазан айга ирештерсен дип. Аннары Рамазан ай беткәч, 6 ай дога сораганнар, кабул итсен дип. Аллаһ Тәгаләдән инде. Рамазанда кемдер уңышка иреште, ә кемдер югалту кичерде дигән. Аллаһ каршында уңышка ирешкән кеше уразасы кабул булган, гөнаһлары кичерелгән кеше. Менә Аллаһ каршында уңышка ирешкән кем ул, то есть кем ул була? Уразасы кабул булган, гөнаһлары кичерелгән кеше. Югалту кичерүче кешегә килсәк, ул уразасы кабул булмаган, әхлагы яхшырмаган һәм гөнаһлары кичерелмәгән бәндә. Менә ул кем югалту кичергән. Аның уразасы кабул булмаган дигән, әхлагы яхшырмаган, гөнаһлары кичерелмәгән. Менә бу уразада файда, ураза тоткан, но файда алмаган дигән сүз уразаның инде. Мухаммад саллаллаху алейхи вәсәлләм бер хадисендә әйтә. Түбәнчелек булсын шул кешегә, кем Рамазан аена кереп, аннан гөнаһлары гафу ителмичә чыкты дигән. Түбәнчелек булсын шул кешегә, диде саллаллаху алейхи вәсәлләм. Кем Рамазан аена кереп, аннан гөнаһлары гафу ителмичә чыкты. Бөтен кеше дә Рамазан беткәннән соң тоткан уразасы кабул булуын, гөнаһлары гафу ителүен тели. Әмма Аллаһ Тәгалә кайбер кешеләрнең уразасын кабул итә, ә кайберләрнекен кабул итми дигән. Ислам галимнәре Аллаһ каршына тоткан уразаның кабул булуын күрсәтүче кайбер галәмәтләр турында хәбәр итә дигән. Бу да бик мөһим бит. Бик бик мөһим безнең Аллаһ Тәгалә кабул итүен. Без шуның өчен тотабыз бит инде уразаны, чтобы Аллаһ кабул итсен дип. Әгәр дә кеше шушы галәмәтләрне белсә, үзенә уңай яки тискәре яктан бәя бирер һәм кимчелекле якларын төзәтер. Рамазан уразасының кабул булуы һәм аннан файда алуның билгеләре түбәндәгеләр. Беренчесе. Рамазан аенда гөнаһ кылудан туктап, шул гөнаһка әйләнеп кайтмау. Менә бер, бер беренче билге. Аллаһ Тәгалә сине уразаны кабул итә дигән сүз Рамазан аена гөнаһ кылудан туктап, гөнаһ туктап, гөнаһтан шул гөнаһка әйләнеп кайтмау. Менә ул беренчесе билге. Инде что что Аллаһ сине уже кабул итте дигән сүз иншаллаһ. Рамазан айда гөнаһтан тыелып, бу ай беткәннән соң яңадан шул ук гөнаһка әйләнеп кайту ураза тотудан файда алмауның һәм әҗер-савапка ирешмәвенең бер билгесе. Ягъни Рамазан айда гөнаһлардан тыела, Рамазан беткәч гөнаһларга кире кайта. Бу бер билге, что что Аллаһ аны кабул итмәде. Потому что ураза ул бер шундый инструмент, который безне үзгәртә яхшы якка. Аллаһ Тәгалә э, тәкъвалык хисен арттыра. Коръәндә Аллаһ Тәгалә андый кешеләрне әрләгән җебеннән кием тегеп, аны сүткән хатын-кыз белән чагыштыра. Аңлашылаймы? Менә әрләгән җебеннән кием тегеп, Аны сүткән хатын-кыз белән чагыштыра Аллаһ Тәгалә. Аллаһ та шулай дип әйтә. Вәлә такуну кәлләти нақадат нақадат газлаһа мин баъди кувватин анкаса. Ан-Нахл сүрәсе 92 аят. Нәрсә дип Аллаһ Тәгалә әйтә? Оста итеп эрләгәннән соң җебен сүтеп бетергән хатын кебек булмагыз ди. Нахль сурасы 92 аят. Моны да аңлатма килә, нәрсә дигән сүз бу? Менә оста итеп эрләгәннән соң җебен сүтеп бетергән хатын кебек булмагыз. Тәфсир галимы Ибн Кәсир әйтә. Борын заманда Мәккә шәһәрендә җеп эрләүче бер ахмак хатын яшәгән. Оста итеп җеп эрләгәннән соң ул аны сүтә торган булган дигән. Менә Аллаһ Тәгалә шуны белән чагыштыра, шушы хатын белән инде. Алай булмагыз ди. То есть җеп белән бәйләде, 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 алды да аннары сүтеп атты. Менә шундый бер ахмак хатын булган дип әйтә инде Ибн Касир галим борынгы заманда. Аллаһ Тәгалә бу мисалны вәгъдә биреп, ант итеп, сүзендә тормаучы кешеләргә карата китерә. Бу шулай ук гөнаһтан тәүбә итеп, берникадәр вакыттан соң яңадан шул ук гөнаһларны эшләүчегә дә кагыла. Андыйлар турында Мухаммад саллаллаһу алейһи бер хәдисендә шулай ди. Кайбер ураза тотучыга уразасыннан бары тик ач тору гына кала ди. Ә кайбер төнлә намаз укучыга төнге намазыннан бары тик йокламыйча төн уздыру гына, гына кала, ди. Сахихул Җамигъ дип килә алынган хәдис. Менә Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху нәрсә дип әйтте? Кайбер ураза тотучыга уразасыннан бары тик ач тору гына кала. Ни өчен ач тору гына кала? Уразаның мәгънәсе тирән, ул ач тору гына түгел бит. Да, кеше ураза тота без дип әйтәбез. Тон атканнан алып, кояш баеганчы хәтле аш өч әйбердән тыелабыз. Ашаудан, эчүендән инде якынлык кылудан. И Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху әйтте, кайбер ураза тотучыга уразасыннан бары тик ач тору гына кала ди. Да ул ашамады, эчмәде генә инде просто. Просто ач кына торды. Ә кайбер төнлә намаз укучыга төнге намазына бары тик йокламыйча төн уздыруына кала ди. Ул намазларда басып торды, но просто йокламады гына инде. Ә аннан файда алмады дигән сүз. Намазның мәгънәсе тирән ул. Болай басып тору гына түгел, уку гына хәрәкәтләр ясау. Аны болай да физкультурада да ясап була аны. Бу рухи яктан син алырга тиеш файда. Не только тән ягыннан гына. Галимнәр әйтүенчә, хәдистәге ач торудан башка нәрсәгә ирешмәүче харам ризык ашаучы һәм гайбәт сөйләүчене аңлата. Нәрсә ул гайбәт? Гайбәт русча переводится говорит за спиной дигән сүз. Гайбәт гаиб сүзеннән алынган, ул отсутствующий, ул монда түгел. И шуның, шуның турында без сөйләшәбез хәзер. Аның кимчелекләрен сөйләшәбез. Аның теге характерның начар якларын сөйләшәбез. Менә бу гайбәт була. Даже дөрес сөйләсәк тә дип Пәйгамбәр саллаллаху әйтте. Аның турында дөрес сөйләсәк, начар якларын име, монда булмаган кеше турында. Ул гайбәт була. Ул гайбәт зур гөнаһка керә. Менә бер зур гөнаһлар дигән китапны үттек бит әле. Ничә ел без аны үттек. И шунда аны зур гөнаһка керткәннәр, гайбәтне, галимнәр инде зур гөнаһ. Кечкенә түгел. Әгәр дә кеше тәүбә, тәүбә кылмаса, Аллаһтан гафу сорамаса, ул вакытта ул может кичермәскә даже Аллаһ Тәгаләне. Әл-Бәдәви әйтә, ураза тотарга әмер ителүнең төп максаты ашамый, эчми торудан гыйбрәт түгел. Аны тотуда төп максат шәһвәт теләген сындыру, гөнаһны гөнаһка этәрүче җанны Аллаһка буйсындыру. Әгәр бу тормышка ашмаса, Аллаһ Тәгалә кешенең уразасын кабул итмәячәк дигән бер галим шулай дип әйткән, Әл-Бәдәви. Әл-Байдави дигән, Әл-Байдави. Менә ураза тотарга әмер ителүнең төп максаты нәрсә? Ашамый, эчми торудан түгел, ди. Ә төп максат шәһвәт теләген сындыру, гөнаһка этәрүче җанны Аллаһка буйсындыру. То есть җан гөнаһка тартыла. Гөнаһның тәме бар аның. Ни өчен хәмер эчәләр? Ул бит тәме түгел. Әче бит ул. Ну, эчәләр. Значит, ниндидер ләззәт бар. Шуның өчен эчәләр. И поэтому гөнаһның аның какой-то ләззәте бар, вакыт эчә. И поэтому кеше шуңар тартыла. Ә монда кеше инде гөнаһка этәрүче җаны Аллаһка буйсындыра. Әгәр бу тормышка ашмаса, Аллаһ Тәгалә кешенең уразасын кабул итмәячәк дигән. Мөхәммәд саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтте, ураза ул ашау эчүдән генә тыелып тору түгел. Дөреслектә ураза ул буш сүздән һәм гөнаһлы гамәлләрдән тыелу. Менә дөреслектә ул ураза ди, буш сүздән һәм гөнаһлы гамәлләрдән тыелу. И галимнәр әйтәләр, Ураза тотуның мәгънәсен әйткәндә, ашамыйча, эчмичә, якыны кылмыйча дигән сүз ул уразаның әле самый түбән дәрәҗә әле ул. Аның дәрәҗәләре бар. Өстәрәк анда самый авыры, беләсезме нәрсә ул? Тел уразасы самый авыры. Иң авыры дип әйтәләр, менә бу тел уразасы. Юсуф хәзрәт вагазда сөйли, бер вакыт каядыр вагаз белән килгән им ди. Апаларга сорау бирдем ди. Сез бөтенегез уразадамы соң дип сорадым ди. Әйе, ничә инде бөтенегез уразада, Рамазан ой. Аннары сорау бирдем ди. Кем бүген тел уразасын тота дип сорау бирдем ди. Кул кулны күтәрегез ди. Тегеселәр аптырап калдылар ди. Әле бар телнең телнең уразасы. Ашау, эчүнең уразасы гына түгел. Ә тел уразасы ул иң авыры. Ә иң җиңеле менә ашау эчүдән генә тыелу икән әле ул. Потому что безнең телебез аның сияге юк телнең. Ул э, это сөйли нәрсә булса да. Э, шуның өчен Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху хәдисендә килә, ешрак ди үзенең телләрегезне югешләтегез ди, Аллаһ Тәгаләнең зикре белән. Әгәр дә без Аллаһ Тәгаләне зикр итсәк, ул вакытта гайбәт сөйли алмыйбыз бит инде. Аллаһны искә төшерәбез бит тел белән. Тахлил әйтәбез анда. Или тасбих әйтәбез анында. Ул вакытында инде. Менә Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху әйтте, ураза ул ашау эчүдән генә тыелып тору түгел, дөреслектә ураза ул буш сүздән һәм гөнаһлы гамәлләрдән тыелу. Сахих Җамик. Яха ибн Мугаз әйтә: Кем дә кем уразада теле белән Аллаһтан гафу итүне сораса, ләкин Рамазан ае беткәч, йөрәге белән шул гөнаһын теләсә, һәм уразадан сон аны кыла башласа, ул кешенең йөрәге гөнаһ белән бәйләнгән. Уразасы кире кагылган һәм кабул булу ишеге аның өчен ябылган була. Менә кеше Аллаһтан гафу сорый, но гөнаһ кылуны тели барыбер йөрәге белән. Нәрсә дигән сүз бу? Уразасы кире кагылган һәм кабул булу ишеге аны өчен ябылган була дип килә инде. Чөнки тәүбә дигән төшенчә бар, Аллаһтан гафу сорау, тәүбә. Аның өч шарты бар. Гөнаһтан туктау, Аллаһтан гафу сорау, үкенү. Өченчесе, үз-үзеңә ният кылу, сүз бирү, бүтән бу гөнаһка кайтмыйм дип. Шушы өчесе туры килсә генә, Аллаһ шушы гөнаһны гафу итә, иншалла. Әгәр дә берсе генә туры килмәсә, гафу итми. Мәсәлән, Аллаһтан гафу сорый, но гөнаһтан туктамаган. Ул вакытта тәүбә кабул булмый. Например, гөнаһтан туктады, но үкенмәде Аллаһ каршында, гафу сорамады. Ул да кабул булмый. Или, мәсәлән, беренчесе туры килде, гөнаһтан туктады, Аллаһтан гафу сорады. Ну әле нияте бар. Менә яңа ел булгач, әле шампанский эчәрмен дип инде менә шундый нияте. Бу да тәүбәсе кабул булмый. Кабул булсын өчен менә полностью туктау, гафу сорау и бүтән кайтмыйм дип үз-үзеңә сүз бирү. Ул вакытта шушы гөнаһ кичерелә полностью инде иншалла. Аллаһ аны гафу итә. Аның өчен җәзага тартылмыйсың. Любой гөнаһ шулай, бөтен гөнаһны кичерә. Даже ширкны кичерә, тәүбә кылса. Тәүбә кылмаса инде үлеп китсә кичермим ди, но тәүбә кылса ансын да кичерә иншалла. Так. Сүзе шушы сүзләрдән чыгып Шушы сүзләрдән чыгып, Рамазаннан соң кире гөнаһ кылуга әйләнеп кайту тәкъвалык дәрәҗәсенә ирешмәвене күрсәтүче бер билге дигән. Менә Рамазаннан соң кире гөнаһка кылу әйләнеп кайту Тәкъвалык дәрәҗәсенә ирешмәү. Ә уразаның максаты бит тәкъвалыкның хисен барлыкка китерү. Аллаһтан куркуны. Но әгәр дә кеше гөнаһ кылырга тели икән тагын, э, значит, менә тәкъвалык дәрәҗәсенә ирешмәгән. Аллаһ Тәгалә андый кешеләрнең тоткан уразаларын кабул итмәскә мөмкин. Аллаһ Аллаһ та шулай ди. Иннама ятакаббалуллаху минәл муттакин. Аллаһ бары тик таква кешеләрдән генә кабул итә дигән. Мәйдә сүрәсе 23 аят. Алда әйтелгәнчә, таквалык ул җәһәннәм газабы белән үзеңнең араңда пәрдә куюны аңлата. Әгәр дә кеше ураза тотып яхшы якка үзгәрсә, гөнаһлардан тыела башласа, изге гамәлләргә омтылса, бу аның Рамазан аеннан файда алуын һәм уразасының кабул булуын күрсәтә. Менә әгәр дә кеше ураза тотып, яхшы якка үзгәрсә, гөнаһлардан тыела башласа, изге гамәлләргә омтылса, бу аның Рамазан аеннан файда алуын һәм уразасының кабул булуын күрсәтә. Менә кабул булуның билгесе уразаның изгелеккә тагын омтылу, гөнаһтан туктау. Аңлашылаймы бу, иншалла? Күп кеше Рамазан аенда тәүбә итә, ләкин чыннан, дөреслектә мин кире гөнаһка кайту, кайтуымны беләм, ди. Андый кеше Аллаһтан ярдәм сорап, иншалла, Аллаһ теләсә, мин гөнаһ кылмаячакмын, дип үз-үзенә сүз бирергә тиеш. Әгәр дә ул ихласлы булса, Аллаһ Тәгалә аңа ярдәм итәчәк дигән. Икенчесе, кылган гамәлләренең кабул булмавыннан курку. Менә без безнең әле какой-то курку хисе булырга тиеш. Аллаһ аны кабул иттеме, юкмы дигән курку булмавыннан курку. Рамазан аенда ураза тотудан файда алган кеше хәерле гамәлләрне бик күп кылуына карамастан, Аллаһ каршында үз гамәлләренең кабул булмавын курка. Шуңа күрә ул Аллаһның гафу итүенә вә рәхмәтенә өмет өметләнә. Бер вакыт Гайша радияллаһу анха, Мухаммад пәйгамбәр саллаллаһу хатыны, Әй Аллаһның илчесе, саллаллаһу алейһи вәсәлләм, алар садака, зәкят бирә, ә йөрәкләре аларның гамәлләре кабул булмаудан курка. Мөэминнәр сүрәсе 60 нчы аять дигән аят урлаучы, зина кылучы, хәмер эчүче һәм шулар өчен Аллаһтан куркучы кешене анатамы? дип сорады. Ул әйтте, юк, Абу Бакрның кызы. Ул намаз укый, ураза тота, садака бирә һәм Аллаһ Тәгаләдән гамәлләрен кабул итмәс дип курка. Бу хадисне Тирмизи китерә. Менә Гайша радияллаһу анха Мухаммад пәйгамбәр саллаллаһу хатыны андый сорау биргән пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләмгә. Нинди сорау биргән? Бу аят зина кылучы турындамы, хәмер эчүче турындамы? Юк дип әйткән. Намаз укый, ураза тота, садака бирә, әмма Аллаһ Тәгалә гамәлләрен кабул итмәс дип курка. Өченчесе. Рамазаннан соң дәвамлы рәвештә хәерле гамәлләр кылу. Рамазан беткәч. То есть бу Рамазанда гына изгелек кылу түгел. Безнең әле 11 ай бар. Дөреслектә изгелекнең кабул ителү галәмәте булып, аннан соң башка төрле изгелекләр кыла башлау санала. Ягъни, әгәр дә Аллаһ Тәгалә кешенең уразасын кабул итсә, ул аны үзенә тагын да күбрәк якынайта. Якынайсын өчен хәерле гамәлләр кылырга этәрә дигән. Менә Рамазаннан соң кешенең тагын изге гамәлләргә этәрә этәрсә, бу Аллаһ Тәгалә сиңа ачты дигән изгелеккә дигән сүз инде. Ибн Раҗаб әл-Ханбали исемле галим шулай ди. Кем дә кем берәр изге гамәл кылып, аны төгәлләсә, Аның Аллаһ каршында кабул булуын билгесе булып, башка изге гамәлләр кыла башлавы тора. Аның кабул булмавының билгесе булып, бу изге гамәлләрдән соң гөнаһ эшли башлавы санала дигән. Ягъни Рамазан айда тырыштык, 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 Рамазан беткәч, шул ук дәрәҗәне сакларга кирәк. Төшмәскә кирәк. Мәсәлән, кемдер иртәнге намазга йөри башлады монда, дип әйтәбез. Все, иртәнге намазны Рамазан аена гына түгел, ел буе йөрергә кирәк. Кемдер монда таравихка килде, ястү намазга. Ястү намазы таравих юк да, но ястү намазы та бар бит. Ястү намазга килү монда бу иратларга касается инде күбрәк. Хатын-кыз өйдә намаз укый. Чөнки Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху әйтте, кем ястү намазын мәчеттә укый, җәмәгать белән, аның ярты төн буе намаз укыган шикелле савап языла. Ә кем иртәнге намазын укый мәчеттә җәмәгать белән, төне буе намаз укыган шикелле савап языла. Менә күпме савап. И Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху алейһи вәсәлләм әйтте, әгәр дә ди кеше белсә ди, ястү намазының савабы мәчеттә укуының инде име? Мунафиклар, икейөзлеләр инде монда сүз бара. Алар ди бүксәләргә ятып, шуышып, шуышып мәчеткә килерләр иде. Менә без бит тәпиләп киләбез. Менә урамда пычрак. Әгәр дә мәчеттә 1 миллион сум акча бирсәләр, Шуышып-шуышып килерләр и кеше. Бүксәләргә ятып. Ә Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху алейһи ул яшерелгән, ул савап шул хәтле күп бирелә. Шуның өчен кем Рамазан айда йөрде ястүгә, дальше надо продолжать. Иншалла. Монда без бит инде вообще рәттән яшибез мәчет белән дип әйтәбез. Үрнәкләр йөрсәләр монда савабы тагын да күбрәк була. Аңар вообще монда яшәргә кирәк инде. Так, дөреслектә Рамазаннан соң нәфил уразалар тота башлау. Менә Рамазанда тоттык, ә тагын бар әле нәфил уразалар. Нәфил ураза ихтияри ураза. Желательный ураза инде. Бу мәҗбүри булды Рамазан аенда. Тотсаң савап, тотмасаң гөнаһ. Ә бар ел дәверендә желательный уразалар. Тотсаң савап, тотмасаң гөнаһ юк. Менә әле желательно да аңа катнашсак тоже бер изге гамәлгә этәрү, Аллаһ Тәгалә этәргән була, значит, Рамазан аенда синең уразаң кабул була дигән булган дигән сүз. Әгәр дә Аллаһ кешенең изге гамәлен кабул итсә, ул аңа башка төрле изге гамәлләр кылырга ярдәм итә. Менә әгәр дә кешенең изге гамәл эшләргә күңел ачыла икән, димәк, элекке синең Аллаһ Тәгалә кабул итте дигән сүз. Синең гамәлләрең иншалла. Потому что Аллаһ Тәгалә ачмаса, кеше изгелек кыла алмый. Ә изгелек кулда ята нәрсә? Савап ята, анда э, бәхет ята шунда. Ике дөньяның да бәхете шунда, изгелек кулында. Менә ифтарлар монда үткәрдек. Күңелле бит. Күңелле. Син ифтар үткәргәндә кешеләрне ашатасың, чертәсең, син кешеләрнең күңелен э, күтәрәсең шуның белән. Ач кешене ашатасың, э, сусаган кешене эчертәсең. Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаху әйтте, кем бу дөньяда ач кешене ашата, Аллаһ Тәгалә оҗмахтагы ризык белән ашата ди. Кем бу дөньяда э, сусаган кешене эчертә, Аллаһ Тәгалә оҗмахтагы напитокларны, суларны эчертә ди. Ә ураза тотучы ул ач та, ул сусаган да. Ә монда ифтар кылдырта, ашата да, эчертә дә. И поэтому Аллаһ Тәгалә куйган кануннарда, который без аны үтибез. Ураза тотуда, ифтарда катнашу, аның хикмәте бик күп. Менә мусульманның җәмәгате арасында Аллаһ ризалыгы өчен мәхәббәт арта, татулык арта, ярдәм бер-берсенә ярдәмләшү арта. Аллаһ Тәгалә аны зря куймады аны. Менә бу Рамазан айда ураза тотуларны, ифтарлар үткәрүләр, намазлар бергә укуларыбызны инде. И мусульманнар арасында на самом деле татулык арта, бердәмлек арта, и бер-берсенә мәхәббәт арта Аллаһ ризалыгы өчен инде. И күңелгә, күңел дә шатлана шуның белән. Әгәр дә син Аллаһ ризалыгы өчен берәр кешегә ярдәм итсә, ярдәм итсән син, Сиңа күңелгә рәхәт булып китә. Аллаһ ризалыгы өчен эшләсәң, күңелгә рәхәт булып китә. И син даже готов көне буе кешеләргә булышырга, Аллаһ ризалыгы өчен. Но безнең кешеләргә булышу башлана беренче үзебезнең семьяда. Әгәр дә без күршеләребезгә булышабыз, ә үзебезнең семьяга начар карыйбыз, ул да дөрес түгел. Иң беренче үзеңнең семьяңнан башлана, үзеннән башлана, семьядан, әти-әнидән башлана, балалардан башлана. Шуларга карата үзеңнең мөгамәләне үзгәрт, яхшы якка дигән сүз инде. Үзенең характерны үзгәрт. Аллаһ та бирде үзебезнең семьяларыбызны тренировка, үзебезнең характерны үзгәртергә. Потому что үзебезнең семья эчендә күбрәк безнең бит инде алар ашу ашу чыга бит шунда. Без бит инде урамда йөрмибез ачуланып кешеләр белән. Без бит күбрәк семья эчендә ачуланабыз бит. Менә ул безгә була как күнегү, тренировка инде үзебезгә. Рамазан аенда ураза тотып, үзебезнең тотып калырга, сабыр итәргә инде. Ничә минутта ул намаз? 28. Да, дәвам итәбез. Әгәр дә Аллаһ кешенең изге гамәлен кабул итсә, ул аңа башка төрле изге гамәлләр кылырга ярдәм итә. Шуңа Аллаһтан үлем килгәнче хәтле изге гамәлләр кылырга ярдәм итүне сорагыз. Менә әле Аллаһ Тәгаләдән дога сорарга кирәк, чтобы Аллаһ Тәгалә безгә изге гамәлләр кылырга ярдәм итсен. Ул бик мөһим. Изге гамәлләр кылырга ярдәм итсен Аллаһ Тәгалә безгә. Амин. Һәм аңа йөрәкнең начар якка үзгәрүеннән сыеныгыз дигән. Безнең бар калиб йөрәк. Ул аның ризыгы бар, яисә без аңар яхшылык тыгабыз, яисә начарлык тыгабыз. Әгәр дә кеше гел начарлык тыкса анда, конечно, аннан начар нәрсә чыга инде, ул кеше э, начар начар була. И башка кешеләр белән начар мөгамәлә кыла, кыла инде. И кеше э, калибка тәэсир итә кешегә нәрсә? Общество, кем белән яши ул. Әгәр дә ул исерекләр арасында йөри, ә үзе эчми икән, бер ай, ике ай, өч ай йөри, но бер вакыт все, алар белән бергә кереп китә. Потому что алар белән бергә йөри ул. Әгәр дә исерек йөри икән изгеләр янында, бер вакыт ул яхшы якка үзгәреп китәргә мөмкин, иншалла. И поэтому без йөрәкне сакларга тиеш, калебне анда яхшылыкны кертергә. Ә яхшылык керсен өчен кирәк үзебезгә яхшы дусларны сайлау, яхшы җәмгыять белән бергә яшәү. Начар белән түгел. Который гел сүгенә, анда гел хәмер эчә, шундый компаниядән ерак булу, ә яхшы компания белән бергә булу. Яшәү өчен баланың тәрбияне тәрбияләгәндә дә бик мөһим аларга карарга кирәк, кем белән дус итә ул. Кем аның дусты? Аның күрсәт миңа дустыңны дигән әйтәм, мин сиңа әйтермен үзеңне дип. Андый бар бит әле, зер әйтмиләр бит инде аны. Ягъни кешенең калебен белеп булмый нинди. Ә дустына карап белеп була кем ул. Кем белән кем арасында йөри ул анда? Исерекләр арасында йөриме? Э, зиначылар арасында йөриме? Или изгелек, изгелек кылган кешеләр арасында йөриме? И поэтому калебка ул тәэсир итә. Менә бу кем белән йөри ул кеше? Гыйбадәт гаммалары белән шөгыльләнеп гөнаһ кыла башлау нинди түбәнчелек ул дигән. Я шуның белән тәмамлыйбыз. Субханакаллаһ бихамдик, ашһаду ан ла илаһа илля анта, астагфирука ва атубу илейк.